Ауыл хужалыгында малдарды теркәү буенча федераль законда тормышка ашыру дәвам итә. Һәм эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республика ветеринария буенча Дәүләт комитеты рәисе Азат Иханшин. Азат Салатович, Азат Салатович, шулай итеп, әлеге вакытта малсылыкта теркәү буенча федераль закон тормышка ашырыла килә һәм ошол көндәрдә йорт хайвандарын теркәү буенча тәкъдимнәр индерелә башланы. Бу тимәк киләһе итә була законда тормышка ашырудың. Менә без Россия Федерациясында 24 елдан 1 мартыннан ул законга кергән иде. Безнең республикала эш алып барыла. Безнең республика Россия Федерациясында был бызауым ул эремегелде малдан аттам кулын кусак туды микән йорт хайвандарына ауыл хужалыгы малдарына бүгенгендә действиет кагыла. Ул бер ай эчендә учетка куйдырга тиеш. Менә туды икән бызау ул урындагы ветеринар пунктка мөрәҗәгать итәргә тиеш хужалар или ауыл советы мөрәҗәгать итәргә тиештәр. Улар уникальный идентификацион номер бирелә, шәхси номер дип әйтергә кирәк. Не булды менә анда шәхси номер, менә шул номер менән 50 ел буена Россия Федерациясында бүтән мал осрамайса. Ул 50 ел не, теге мал битендә 50 ел яшәмәй дип әйтергә башларсында. Менә шуның өчен, чтобы буталмаска, ул битендә менә бер федераль государственная информационная система, бер генә пунктка, ул ветеринар өлкәндә эшләгән эшчеләр шул нигә ныгыталар платформага әйтергә кирәк. Һәм дә ул менә шул номер менән ничә ел ул 2 елдан хуйла икән, ул учеттан алырга тиеш. Әгәр дә сынап булып китә кызганысты хәлләр теге үлеп китә икән, баланы учеттан симәтлек федерациясында төрле хәлләр була бит инде. Әгәр дә ул хыйырга әйләнә икән, 10 ел яшәй икән хыйыр, 10 ел буена шул номер менән ул булган ныгытылган номер менән яшәргә. Прививкаларда ала һәм башка. Һәм дә башкалары сынапта ул нәмә өчен кирәк дип әйткәндә, сынапта ул бердән менә безнең битендә авыл җирләрендә урамда малдар йөриләр, алар белмәйбез кемне икән, хуҗаһы үзе генә таный. Һәм дә шул юл хәрәкәтләрендә битендә сынап аварияларга сорайлар битендә аттар малаякмы, һәм дә анда берәдә яб бирә, көтүгә куймайлар. Сынап иң мөһиме әйтергә кирәк, ветеринарияга килгәндә безнең менә малдардың ситтән авыру малдары керткән осрактарда бик күп. Сынапта менә белмәйдә калаһың, сынапта ул харык малымы, или хыйыр малымы, әгәр учетта тормый икән, ул битендә мондый шәхси кеше керәлмәй. Без менә шул номерлар аркасында без менә кайдан авыру малды кайдан керткән, без аның менә кайда да йөргән движениесын нитергә була, күзәтергә була. И шулай ук прививкалар менә кан алганда әйтелмәй бит ул теге бүген май кисендә хыйыр, кызылала хыйыр, бүген шулай эшләргән дип аны ул бөтен менә Россия Федерациясында менә шул номерда күренеп тора. Әгәр дә хаталар икән сигә, шул номер менә күсә хужаһына. Без аны 18 елда безнең республика пилотный проект башлаган идек. Бик яхшы алып барылды, сынапта иштүләр иштек, безнең халык өйрәнгән дип әйтергә кирәк. Аның федераль нигездә нидәре бар, сроктары 1 сентябрьдә былтыргы елда ул уже хыйыр малларына, быел 1 мартта без елкы малын бетергә тиешик. Һәм дә менә 1 декабрьгә вак мөгезле малдар, харыктар, кәзәләрне тамга туктатырга тиеш. Нисек планга ярашлы барамы бу? Планга ярашлы бара, ну була инде сынап, ул теге бер вакытта туктай торган процесс түгел дип әйтергә кирәк. Ул бит тулды икән, без аны учетка куярга тиешбез. Әгәр дә ул хуелды икән, учеттан симәтләргә тиеш, ул сынапта көндәлек эш дип әйтергә кирәк. Ул бүгенге көндә бал кортларына да кассация итә. Чөнки ул сынапта менә пчела пакеттар битендә керткән вакытларда сорактары бар. Төрле хәлләр булды республикада. Шул тамгалау, ул теге идентификация, ул шул авыруларга каршы көрәшү, халыктың һәркемнең яуаплылыгы дип әйтергә кирәк, яуаплы карарга тиеш. Киләсе этапта менә һәдәйттегез битендә ул йорт хайваннары, эттәр бисәйләренә бүген урамда берәлек эттәр күбәйләр. Көд ул айрыса шундый вакыт. Сынапта менә ул шул эттәр битне балаларды тиштәйләр, олы кешеләргә куркытар, күпме жалобалар бар. Ул яуаплы бургаш. Әгәр дә алдын икән бәләкәй сактан күсекте, или бисәйлеме, аны до конца үзенең күпме яшәй, аңа яуаплы бурга тиешең. Ул бүген теге охшаганда алып кайттың, охшаман икән сыгарып ташларны, яту безнең бит фермаларга калдырып китәр, икенче салдарга апарып калдыралар, куып сыгаралар. Ул сынап бәянлектәр, бахырдар йөриләр, кайда барырга белмәй, кайдан ашарга тапмай, яуаплы бурга тиешбез. Гомумән әлеге вакытта бына көзгөһен магазиндар эргәһендә, кибеттәр эргәһендә, ярминкә үткән урыннарда
калдырып китүләрен күзәтәбез. Әмма был бит хәвеф тә тудыра. Айрысы бына әле көз әйткән мизгелдә һезнең үтә яваплылык арткан мәлдә. Шулай бит көзгөһен гадәттә тегендә яки бында инде дә булһа сир сыгып китү ихтимал. Ысынлап та ул икенче ягынан бар менә шул битендә без менә шул тамгалау безнең йөне платформала бар битне без аны күрәйләбез. Менә бу менә кутыр авыруына лаек, ысынлап та ул актуаль. Бүген дә шул әйтмә бесәйме тибек мили калган малдармы ул елына бер тапкыр прививка эшләргә тиеш. Әгәр прививка булмай икән, бүген ул авыру, кутыр авыру кырагай хайваннарында күсәргә может, или җир астындагы сыскандарда булырга мөмкинчелеге бар. Менә шарашалар зарарланып, алар кешегә лә менә шул авырудан авырга мөҗтәр. Шуның өчен ул профилактик өчен, ул үзе менә безнең бөтен дөнья кимәлендә алганда күп илләрдә менә шул күптән индерелгән, и без Россия Федерациясында соңгы 1-2 елда шуның өчен бик актив эшләр барыла. Ул бер инде халым менән бәйләнмәгән, кайсы бер эшләрдә халым тидәр налогтар менән ул бүген учет өчен, сынап та ул безнең менә үзе хаклау өчен ул булырга тиеш. Менә авыруларга килгәндә дә соңгы менә мин соңгы 5-6 ел эчендә авырулар әлегә әйтә торган 5-6 ел элегрәк ул еракта дип, ул авырулар бүген уже безнең янда дип әйтергә кирәк. Күрше субъектларда безнең республикала кытгансы каршы теркәлгән сорактары сорап тора. Уларны индермәс өчен нимәләр эшләнә? Монда был теге тамгалау менән гына түгел инде ул. Монда һәркемнең җаваплы булырга тиеш. Менә бит була безнең эшкуарлар тибет. Кайсы бер эшкуарлар алар акса гына уйлыйлар. Шул авыру кайда сыккан җирдә анда осудга малдар хаталар, аны шул хатып алып киләләр дә халыкка иши хаталар. Иши теге менә Авито бит, интернет ашатыслар да бар. Менә шул авыру малдар китереп хаталар да халык карап торганда авырган кышыман. Әсендә ул бит аны тикшерүләр барырга, карантин үтәргә тиеш. Шул күрше алган мал менән бөтен авылның малы шул авырырга мөмкинчелеге бар. Шуның өчен теге бер теге калак дигит бөтен балды юкка сыгартын бер филактикләр битендә. Шуның өчен булмасын өчен бит тамгалау ул халыктың яуаплыгын арттыра дип әйтергә кирәк. Һәм дә ул менә справка менә справканы түгел ул ветеринар бит һәрбер йортта менә ладно һәр малын күрергә була. Менә харыктара киләк. Хуҗалар шәхси хуҗалар булһын ди 20 харыгы, унау кара, унау ак. Төн сыккан сол бишәвен хатты, бишәвенә икенче китереп куйдык кем аны күрә. Хуҗа үзе генә белә. Яуаплы булырга тиеш. Әгәр дә авырулай икән ул сразу килеп сыкмай ул 5-6 көннән. Бүген кытгансы каршы менә шул авыруды тикшерә баштан берәү дә әйтмәй. Мин кертмәнем. Авыру кайдан килеп сыккан? Ул бит һавадан килеп төшмәй. Ашлыктан да бу. Теге һаваны төшмәтә кырагай теге куштар менә куш килеп барган бу, или кырагай малдар менә әйткәндә куш килеп көзгөһен ул бу ихтимал әллә ул бары тик язгын гына кутыра. Юк, исендә бу менә безнең актуаль, әгәр дә безнең менә шул теге булган хәлләргә караганда 21 елда бит беренче туймазлар булды, Благовар районында көт көне булган хәлләр. Менә ул көт көне яз көне була бер куркыныч теге ел аяктан куштар үсеп килгәндә. И хәзер менә көт көне алар бит үсеп барганда, например, Европа илләреннән безнең янда безнең күлләрдә туктап, алар менә әйтергә кирәк, кыр куштары үлмәйләр авырудан. Алар вирус носитель булалар. Шуның өчен бит халыктарга менә кисәгенә Кареллар районында совещание үткәрдек. Үзе безнең теге урында үткәргән совещание итәбез, халыкка мөрәҗәгать итәбез. Бүген казларды һәм дә шул кушкырттар, тавыктармы, күркәләрме, синотропный птицалар, күгәрсендәр менән, тургайдар менән һәм дә елгаларга сыгармаган казларын уже вакытлары бетте, сынап ул менә куркынысы бар. Без менә прививкалар алып барабыз. Кызганска каршы менә кешеләргә грипптан прививка эшләре кушабыз бит инде. Бүтәнләй юк, без эшләмәйләр. Казларны тоже алып калар эшләтмәенсә. Авыру башталга, калгандар тоже зыян күргән. Я казларда юкка сыга. Казларда юкка сыга. Бит кешенең битне күп үзенең аксаһын, вакытын күпме әрәм иткән. Шуның өчен мин мөрәҗәгать итерим. Бүген кайда теге хуйрдык малга вакытка әйткәннәр хуйрга кирәк. Әгәр дә бүген теге әле үстерергә кирәк икән, нәрсәләрне бүген ябып, теге тикшерелгән корымдарма үзе безнең республикада без әйтергә кирәк, авырулар әле теркәлмәгән, юк, үзе безнең икенчеләре дә тода дип әйтергә кирәк. Ситтән алган кешеләр, аларга да корым хатыслар бар икән, справкалар бар, ветеринарный. Шуңа алар игътибар иткәннәр. Буны әйткәндә һез әйттегез, яңарак кына Кареллар районында булып кайттык дигез. Уннан тыш һез башка районнарда шундай өйрәнсек укулар үткәрәһегез, ни дисә булса, сез искәртү буенча. Бу ни тиклем мөһим. Без ысынлап та менә ул үткәрәбез шундай нидер учениялар, ул администрация менән анда без сакырабыз, менә кисәге булган безнең Кареллар районында үткәргән менә шул махсус учениялар
Без Удмурт республикаһынан һәм дә Пермь өлкәһеннән безнең ветеринар яктан коллегалар килделәр. Анда 22 районның вәкилләренең башлыкларының урынбасарлары булды. Һәм дә ветеринар службалар. Монда без ничек итеп менә авыру сыккан хәлдә халык маленький эшләргә нинди аңлашу эшләр барырга. Ул бит инде авыру керә икән, ул мин аны һәр вакытта яңгы белән, пожар белән әйтәм. Ул бит менә яңгын сорап тормый, фамилияһында, кышкырт кимдә дорысында сорап тормый. Авыру керә икән, ул да бөтен теге продуктинсында, нинде кадмы, йөрәкме карап тормый. Бөтәһендә ул кырыгай хайванмы авыру баштала. Бүген без ничек тизрәк менә шул авыруга каршы көрәшәбез. Шул вакытта без шул авыруды таратмаска дигән, калгандар зыян күрмәс дигән шундый ни белән. Оперативность гадәттә буны нинди дә булһа эске эшләр министрлыгы я булмага гадәттән тыш хәлләр министрлыгы катнашлыгында үткәрелә торган, хәзер буны шундый ветеринар хезмәттәр тарафыннан да үткәрелә. Димәк, ул бүгенге көндә бик актуаль мәсьәлә булып тора. Актуаль мәсьәлә, ул менә бит аны бит документаль ягынан да карар кирәк. Һәм дә ул авыруса икән, ул теге урындагы кулдарды төшереп, теге паника булырга төш түгел. Без уже четкость действия кирәк. Теге ничек итеп һәркем үзенең урынын белеп, ничек итеп эшләр алып барылырга тиеш. Аны шуның өчен шул аңдату эшләр алып барабыз. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республика ветеринария буенча дәүләт комитеты рәисе Азат Яханшин һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт, һау булыгыз.